Исәмсез саумсыз, хөрмәтле дуслар. Бу клиплар ярышы топ клип хит парады. Һәм сезнең белән мин Ильяс Газизов. Дөнья күләмендәге экономик кризис, Сомали пиратлары, Евровидениенең Мәскәүдә узуы, хоккей буенча Рәсәй җыелма командасының дөнья чемпионатында җиңүе. Мин санап киткән әлеге вакыйгалар 2009 ел тарихына кереп калган чараларның әле бик азы гына. Нәрсәгә нәкъ менә 2009 ел дип сүз башладыммы? Хәзер аңлатам. Instagram шилтәрендә бик популярлашып киткән эстафеталарның чираттагысы минем 5 ел элек төшкән фотосурәтем дип атала. Шул рәвешле һәркем үзенең моннан 5 ел элек, ягъни нәкъ менә 2009 елда төшерелгән фотосурәтен шилтәргә урнаштыру белән бик мавыгып китте. Менә шушы эстафетаны истә тотып, мин дә җырчы иптәшләргә, ягъни топ клип резидентларына 5 ел элек сез нинди идегез? Һәм сезнең белән нәкъ менә 5 ел элек нинди вакыйгалар булды дигән сорау биреп үттем. Һәм әлеге сорауга шактый кызыклы җаваплар да алдым. Һәм хит парад барышында мин әлеге җаваплар белән сезнең белән дә уртаклашачакмын. Иң беренче эш итеп бер клип белән саубуллашырга кирәк дип әйтәсем килә. Ләкин бу атнада топ клип хит парадында бер клип кына түгел, бер юлы 2 клип төшеп кала. Иң аз тавыш җыйган клиплар исемлеге белән алдагы сюжетта танышып китә аласыз. Yaşlığımın nazlı şişmesine Kabat kaytır idem eğlenip Uzağımın aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Uzağımın aşı sağışları Ağıp gider kebek beylenip Монсы әле беренчесе генә. Ә менә аутсайдерларның икенчесе кем? Ансы да шулай ук сезнең экраннарда. Килгәннәр булар диye, сыкмасын башкаларда. Мин яфрак, син чәчәк булып, кибрәлек башкаларда. Килгәннәр булар диye, сыкмасын башкаларда. Мин яфрак, син чәчәк булып, кибрәлек башкаларда. Аңлагансыздар. 2 клип киткәч, безгә 2 яңа клип тәкъдим итәргә кирәк. Әлбәттә, инде бераз дулкынланам. Чөнки гадәттә бер генә клип белән сөендереп ияләнгән идем. Шулай да булмаган эш юктыр ул. Карап үтик. Иң беренче премьерада иҗатташ кызлар дуэты. Алар Алина Сафиуллина һәм Эльвира Хамматова. Һәм аларның бәхетле язмыш дип исемләнгән җырларына клиплары. Кызлар иҗатта гына түгел, тормышта да якын дуслар. Һәм әлеге дуслык җипләре 2009 елда Сибиргә гастрольгә барганда автобуста башлана. Сибир салкынын тоеп, автобус ватылуын кичереп, һәм калган юл газаплары аларның дуслыгын тагы да ныгытыбрак җибәрә. Хәзер клипын карыйк һәм премьерага 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап клипның кодын язып, тавышларда юллый. Иртәгә безнең концерт кайда әле? Әйтә түгелме соң Алина? Әйтмә дә шул. Әйдә кой, тигән булмаса, балалар да көтә торгандыр. Әйдә, кай. Tırmış seyir, nasip yarın, tiyede ölüşüne. Eğlene ol bu dünyada, in kadirli kişine. Nasip yarın, balaların, ömrümün ağışı. Şul buladır kadın kızının, bәхетле yazmışı. Nasip yarın,
жасыгар үзләренә. Ele hacı bir saatten uçurtalım. Менә икенче премьера сезгә бик тә таныш башкаручыдан булыр. Әле бар да вакытлыча клибының эзләре суынып та өлгермәде, инде Ринат Гилфанов юк дип әйтмә дип исемләнгән өр-яңа клибын тәкъдим итәргә булды. Моннан 5 ел элек Ринат үзен бизнес өлкәсендә сынап карарга булган. Шулай итеп, бүгенгә икенче премьера. Юк дип әйтмәгез. Тыныш сулыш, салқын қарышта, Құлда кішілер, әгер толғанса, Яңа ойлар, ескі шүлікті, Була алмай, Миңа сен керек. Бердә вакыт юк, вакыт юк. Вакыт шакыра, сине мине, зур эшләргә, зур үрләргә. Akıl gerek mi? Jimirerge, yuqa çıgarga. Yok dip aytma miңа. Yok dip aytma miңа. Kalışma, miңа терәк бу. Шулганышны без эзәрбез, яраларны бер дә сизмәсбез. Юк дип әйтмә miңа.
Эльвира Алсу Олеся исемле җырчы кызлардан торган Тылсым төркеменең тарихында 2009 ел белән бәйле бер факт бар. Алар 5 ел элек нәкъ менә 5 булганнар. 5 кызның ишесе кияүгә чыгып, тормыш корып җибәргәч, 2010 елда төркем вакытлыча таралып тора. Һәм чагыштырмача күптән түгел төркемгә яңа кыз Эльвира килгәннән соң, төркем яңадан иҗат юлына баса. Минем йөрәк таш түгел дигән клиплары инде икенчесе. Һәм аның коды 067. Кызлар сездән тавышлар көтә. Кулларымда миннән бүләк, иң кыйммәтлесе, иң асылы. Сизәсеңме бәгыркәем, йөрәгемнең ничек ярсуын. Сүзләрең татлы булса да, карашларың мине җылытмый. Юк, җылытмый. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа, бутама. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа, бутама. Йөрәгемне кире кайтар, ул сиңа кирәк, кирәк түгел. Яралары төзәлгәч, сөяр ул бер. Тик назлы кулларда гына кайнар йөрәкләр суынмый. Йөрәк яши. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа, бутама. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа, бутама. Минем йөрәк таштан түгел, ул бичен сөю көтә. Ялган хисләр белән чуа, йөрәкне таш итмә. Минем йөрәк таштан түгел, ул бичен сөю көтә. Йөрәкне таш итмә. Син таш итмә. Минем йөрәк, минем йөрәк, минем йөрәк таштан түгел. Минем йөрәк, минем йөрәк, минем йөрәк таштан. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа, бутама. Минем йөрәк таштан түгел, уйнама. Ялган хисләр белән чуа, бутама. Ике клиплы премьерасы булган топ клип хит парады яхшы башланып китте. Алга таба сезне тагы да күбрәк тавышлар җыйган клиплар көтәчәк. Ләкин кыска гына реклама чыгарылышыннан соң. Килше, килше, яныма клибының төп фигурасы Әсхәт 5 ел элек булган вакыйгалары белән уртаклашып китте. Нәкъ менә шул чорда аның әле Дөбер Шатыр төркемендә җырлап, үзе әйтмешли, ыштан туздырып йөргән чагы була.
Мындан кала 2009 елда бодибилдинг буенча ул Рәсәй чемпионатын уткан. Шулай ук Әсхәт 2009 елдан бирле урман ичендә яши. Ягъни коттеджы урнашкан Петровский бистәсендә. Come on, everybody, get your hands in the air with the party, yeah, the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Come on, everybody, get your hands in the air with the party, yeah, the party's over here. Come on, everybody, get your hands in the air with the party. Min sağınam seni yaratamın deyim. Күңелкәем шиксез диңгезләргә тиң. Шиткә китә калсаң хәтеремдәсин. Юксынудан сине нишлим икән мин. Җаным тулы бушлык, күңелсез көн. Син булмасаң янда караңгы төн. Төрле уйлар килә минем башыма. Күрәселәр килә йөрәк шашына. Ише сүзем, кара күзем кирәк кайчы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм, беләсең бит үзеңдә. Ише сүзем, кара күзем кирәк кайчы үземә. Ә мин сүзсез яши almayım. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam barım seni, mehabetim tinimle. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam seni. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam barım seni, mehabetim tinimle. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam. Ali oh yeah, oh. Ali oh yeah, oh. Hey oh. Canım minem. Dipte yürek. Senin akirek. Her sözüne yüreğimde yitemin. Qaytırsın deyip men ümit itemin. Kütkəndə untulup mizgil ütədir. Yüreğim hamanda seni kütədir. Canım biləsin ateşim qarışıma. Gelip basan idi benim qarşıma. Ütekimler sanap anıp duram. Senin bilen bulurğa xeylə kıram. Görəmdir süyü balqı gözlərində. Görkəmdir senin hər bir sözlərində. Sağınsam uralap apak dumanğa. Şakırsan çıgarmın yırak yollarga. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam barım seni, mehabetim tinimle. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam seni. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam barım seni, mehabetim tinimle. Kişi yanıma, tundu olayım şanıma. Siyam. Ali oh yeah, oh. Ali oh yeah, oh. Hey oh. Kil, sensin kil. Sensiz yüzde yaşı olmayayım min. Kil, sensin kil. Sensiz yüzde yaşı olmayayım min. Canım minem. Dipte yürek. Senin akirek. Ике атналык топ-клип хит парадына килеп кергән Мамадыш кызы Гөлнара Габидуллинаның 2009 елның 3 октябрендә никахы булган. Ә инде бүгенге көндә алар тормыш иптәше Тауфик белән кызлары Әминәне үстерәләр. Әминәнең нинди икәнен сез клипта күрә алачаксыз. Шулай итеп Гөлнара бөтен гаиләсе белән сездән тавышлар көтеп кала. Клип коды 068. Нәрсә булды сиңа, эй соң дөнья, малардан куга бар халык. Онытыла
birge yaşlık dostlar unutula kılgan yakşılık altınlarda kala kümüşlerde bayılık bit olup bar bir günlük aşk üzerine kursin indi matur dünya izgilikler kalsın izgilik aşk üzerine kursin indi matur dünya izgilikler kalsın izgilik Nerse buldu sina ey kişilik baylık yeri bugün elek ömür ütkeş barda bizden kala mallar bitul bara bir günlük altınlarda kala gümüşlerde baylık bitul bara bir günlük aşk üzerine kursin indi matur dünya izgilikler kalsın izgilik Mallar tugel izge işler kalsın isimine taşka yazarlık Kubre kılık izge gamellerine sağını bizne iske alırlar altınlarda kala gümüşlerde baylık bitul bar bir günlük aşk üzerine kursin indi matur dünya izgilikler kalsın izgilik aşk üzerine kursin indi matur dünya izgilikler kalsın izgilik izgilikler kalsın izgilik Bartık yaxşı hem sıfatlı kliplerden gına turgan top klip hit paradının biz naq mine ortasına da kelip jetdik. Atiyani, rahmatli biz sizga klibin taqdim etuvchi Alfiya Suleymanova bilan 5 yillik Allar oilasi uchun bik tashabbusli ham grandioz voqea bo'lgan. Ular traditsiyani bistasida yurtlarini tuzib bitirib, nihoyat yangi uyga yasharga ko'chganlar. Alfiya o'zi hali hamon da suyunib to'ya olmaydi. Chunki ilk yashagan fatir bilan chaqishtirganda o'z yurtlari, o'z bog'chalari bo'lu, oilasi ham xo'jabika Alfiya uchun bikda shodliqli voqea bo'lib turadi. Naqshuluq yilni uy to'ylari, turli majlislarda, yangi yurtda qo'noqlar da bik ko'p bo'lgan. Shundan beri qo'noqchil Alfiyalar oilasidan tug'an tomoshalari izilmaydi.
ашкынып әтти әни балам кайтыр диеп юл шатында көтә юксынып юктар җирдә әтти әниләрдәй баласы өчен янып көюче улым кызым рәхмәт кайттың диеп өзелеп безне көтүче әтти әни изгеләрдән битсез җанга дәва сыйхат бирүче юрый юрый безгә имин көннәр балам дип назлап сөюче Киткән чакта сездән аерылып моңсулана якты йөзегез китмә инде балам китмә диеп әйтерсең ләтәшә күзегез юктар җирдә баласы өчен янып көюче улым кызым рәхмәт кайттың диеп өзелеп безне көтүче әти әни йорты маяк кебек тормыш юлыбызны яктырта саулык теләп дога укый олы юлга безне озата өчен янып көюче улым кызым рәхмәт кайттың диеп өзелеп безне көтүче әтти әни изгеләрдән битсез җанга дәва сыйхат бирүче әтти әни рәхмәтләп сезгә 2009 ел белән хәзерге 2014 ел арасында бик күп охшашлыклары булган җырчы ул Лилия Гимаддинова. Бик беләсегез килсә, 2009 елда Лилия нәкъ тә менә быелгы кебек үк яшь әни булган. Вакытын тулаем гаиләсенә багышлаган. Лилия кайбер хатын-кызлардан аермалы буларак үз яшен яшерми. 5 ел элек 25 яшьлек юбилей елы булса, быел әле күптән түгел генә 30 яшьлеген билгеләп үткән. Әлеге юбилей уңаеннан Лилияның "Син генә" клибы өчен юбилейлы 060 коды белән тавышлар юллый аласыз.
bossa sağış gözlerimini bir şılavup başlaysın. Sen gene meni anlaysın, durmuşumni jaylaysın. Elle qaylardan sezesin ko'nglimning qayg'usin. Sen gene meni, sen gene anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gana meni, sen gana anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gene meni anlaysın, bilenbek yaradasın. Menim aytgan so'zlarimni duo qilib yodlaysın. Sen gene meni anlaysın, noshar yoqni ko'rmaysan. Erkalisindan ozlaysan, yotlarga da bermaysan. Sen gene meni, sen gene anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gana meni, sen gana anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gana meni, sen gana anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gana meni, sen gana anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gana meni, sen gana anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gana meni, sen gana anlaysın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Sen gana mening kerak, sen gana bet yaradasın. Hurmatli do'stlar, Otmaliq Top Clip hit paradining bu atma jinguvchilari bilan da tanishib chiqar vaqt kelib yetdi. Qisqagina reklama shiqarilishi so'ng sizga birinchi ishlikni, ya'ni pidestolni taqdim etamiz. Hem nihayet birinchi ishlik Top Clip hit paradining jinguvchilari. Boshliq har vaqtdag'icha 3-o'rindan. Lirik yurak yaram jirin boshqaruvchi Ramil Halimjanov 5 yillik nindi bo'lsam, hozirda shunday endi. Balki azroq aql kirgandir, ham qo'y bir xiyollar shinga oshdi deb siyladi Ramil. Lekin eng esda qolgani, men 2009-yilda tuzilishda ishlaydim. Ko'p qatli yurtlar solaydik, butun vaqt ishda o'tadi deb xatirlarni yong'artdi tuzuvchi ham jurchi Ramil Halimjanov.
balkıy yaktı ay Ona qarab jemeledi yıldızlar Onlar bizning tüsli eşkirsiz saf yüzlü Nur sibeler süyleşir Hisler yakın lekin yırak ora Yazmağan bitip birge baltırgan Ükke qara ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Ükke qara ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Sağışlanıp serleşe yıldız hem ay Jitmi kullar bik yırak oralar Barı tik vereme sünmesin tik suyu Bu sağışını suyu davalar Hisler yakın lekin yırak ora Yazmağan bitip birge baltırgan Ükke qara ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Ükke qara ay hem yıldızının sağışın Sızlana yürek yaran Sızlana yürek yaran Sızlana yürek yaran Узган аның премьерасы Гүлназ Сакаева исемле җырчы һәм аның «Ул син иркәм» клибы иде. Гүлназ үзе Пермь өлкәсе Барда якларыннан. Шунда яшәп иҗат итә. Икебез бер сулыш дип аталган тәүге альбомын нәкъ тәменә 5 ел элек чыгарган булган. Һәм шул ук чорда Гүлназ Казанга килеп йөри башлый. Безнең якларда да еш булырга туры килә аңа. Күп кенә җырларын да Татарстанда яздырырга тырыша икән ул. Рәхим ит, Гүлназ. Кунакчыл Казан ишекләре сиңа һәр вакыт ачык.
тиеркен яратуларымын білсеңген. Хәзер хөрмәтле дуслар, иң дулкынландыргыч мизгелләр килеп җитте. Шылт иткән тавыш та ишетелергә тиеш түгел. Чөнки алга таба мин бу атнаның лидерын, ягъни җиңүчесен игълан итәм. 5 ел элек топ клип хит парадының иң яшь резиденты Лия Шамсина кечкенә Мисс Ярчаллы конкурсында катнашып, Мисс Елмаю номинациясендә җиңеп чыккан. Ул аның беренче тапкыр сәхнәгә менүе була. Шуннан бирле Лия беренчедән гел елмаеп йөри башлаган. Ә менә икенчедән ул сәхнәгә гашыйк булып калган. Димәк, Лига быел иҗатына 5 еллык уңаеннан иҗат кичәсе дә уздырсаң була түгелме соң? Шулай итеп, бу атнага клиплардан гына торган ярыш, ягъни топ клип хит парады, шуның белән тәмам. Ошаткан клипларыгызны биеклеккә, ягъни беренчелеккә күтәрегез. Моның өчен 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап клипның кодын язып, SMS-лар аша тавышлар һәм hw.tmtvonline.ru сайтына кирип, интернет тавышлар юллау мөмкинлеген барлыгын онытып бетермәгез. Сезнең белән булдым мин Ильяс Газизов. Алга таба очрашканга кадәр. Пока.